Әмма Хауа bir gün шайтан коткысына бирелгән. Ул белем агачыннан җимеш өзеп ашап караган, иренә дә ашаткан. Әдәм белән Хаваның Аллаһыга буйсынмавы, гадән бакчасындагы камиллекне, ир белән хатын һәм кешеләр белән Аллаһ арасындагы мөнәсәбәтләрне бузган. Нәтиҗәдә ир заты авыр, михнәтле эш башкарырга, хатын-кыз газапланып бала табырга һәм иренә буйсынырга мәҗбүр булган. Әмма шуның белән бергә йыланның башына җитәчәк затның да хатын-кыздан туасын Аллаһы алдан әйтеп куйган.